Hayırlı günler dostlarım. Nişi halleringiz? Bir kızık hal oldu bit әле. Авылдан чыгып кына киткән идем, 7 километр үткәч, ГАИ машинасы тора. Әләндә гомергә торганы юк иде. Кайышлар да тагылып бетмәгән. Кайыш бит инде ул 10 километр үткәч кенә тагылып бетә. Авылдан чыкканда. Хәзер ГАИ машинасы туктатты да инде. Проваларны тикшерде инде, техпаспортны үрдерде. Страховканы карап алыйк инде ди. Хәзер страховканы бердим дә. Ул миңа карый, мен аңа карыйм. Монда аңлашылмый битте. Ничек мәйтәм аңлашылмый? Менә мәйтәм страховка. Юк, монда аңлашылмый ди. Бәттәш мин әйтәм, бу бит Грузияныкы. Ха, қолынан тартып алдым да инде. Икешене бердим. Хәр миңа Илдар Флюрович, сез шаяртасмысың ди. Соң мәйтәм, нәрсә инде менә бит кулыңда? Соң монда бәт берәй аңлашылмый бит инде ди. Эй, Алла, мин әйтәм. Бу бит Түрекнеке. Ул да көлә, мин дә көләм. Менә мәйтәм сиңа, татарныкы дип, татарныкын чыгарып кулына тоттырдым. Менә шулай иттереп, мәзәкләр килеп чыга инде ул. Хәзер барабыз Алабага, дус малай. Полициядә торган дус малайның малайның туган көн җырын кушабыз да һәм алга. Салават белән бергә.